Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Одилия Бурханова. 18 ноябрьдә Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча халык булган Нияз Каюмов белән хушлаштылар. Ул Югары Шөпкә авылында туып үскән. Озату чарасы авыл мәдәният йортында узды. Узган шимбәдә махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә халык булган якташыбыз Нияз Каюмов белән хушлаштылар. Хәрбине озату мәрәсиме аның туган авылы Югары Шөпкә мәдәният йортында узды. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең әнисенең улының якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Кызганычка каршы сугыш югалтуларсыз булмый. 9 ноябрь көнне рядовой Каюмовның гомере өзелә. Хөрмәтле Зөһрә апа, барлык Зәйдәләр исеменнән тагын бер тапкыр авыр кайгызны уртаклашам. Нияз Радикович с честью и достоинством откликнулся на призыв Родины, которая находится сегодня в опасности. Он не прятался за спинами других, не убегал. Он всегда был настоящим мужчиной, достойным сыном, хорошим другом. Нияз Каюмов Россия кораллы көчләре сафында бош корабль старшинасы булып хезмәт итә. Быел июнь аенда контракт төзи. Махсус хәрби операция зонасында материаль тәэмин итү ротасының автомобиль взводы машина йөртүчесе булып хезмәт итә. Тик 9 ноябрьдә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Мәрхүмнең газиз әнисе улы калды. Аны озатырга якыннары бергә хезмәт иткән иптәшләре килгән. Хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Югары Шөпкә авылы зиратында җирләнде. Зәй халкының махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүләренә сокланмый мөмкин түгел. Кем ничек булдыра, шулай ярдәм итәргә тырыша. Районда 10-га якын маскировка шелтәре үрү бүлеге эшли. Шәһәрдәгесенә 18 ноябрьдә 1 ел булды. Аларның эшчәнлеге хакында тулырак киләсе сюжетта. Зәйдәге маскировка шелтәре үрү цехы эшли башлаганга 1 ел тулды. Бу алар өчен зур бәйрәм. Ел дәвамында волонтерлар 1000-нан артык маскировка шелтәре үреп, хәрбиләргә озатканнар. Шелтәр генә түгел, разведчиклар, снайперлар өчен махсус костюмнар, госпитальдә ятучы ир-атлар өчен эчке киемнәр дә тегәләр. Без тырышабыз көнгә 2-3 ясыбыз, кайчакта кешеләр күбрәк килсә, күбрәк ясала. Төрлечә кемнең ничек вакыты бар, шулай йөрибез бит. Инде безне беркем дә ирексезләмәй, беркем дә сүз әйтмәй тырышып йөрибез. Балалар аркасында. Юбилей көнендә волонтерлар хөрмәтенә рәхмәт сүзләре, изге теләкләр күп яңгырады. Район җитәкчелеге Керәшен җәмгыятеннән, иң кадерлесе хәрбиләрнең үзләреннән килгән рәхмәт хаты булды. Зәйдә шул исәптән авылларда 10-га якын маскировка үрү бүлекләре эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Одилия Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре. 15 ноябрь иртәнге сәгать 7-дә 88-нче янгын сөндерү бүлеге хезмәтенә Зәйнең Горбунов урамындагы хуҗалыкта мунча януы турында хәбәр ителә. 6 квадрат метрлы мунча яна. Зыян күрүчеләр һәм һәлак булучылар юк дип хәбәр ителә. Ут ни сәбәпле барлыкка килүне ачыклау буенча тикшерү бара. Шул ук көнне көндезге 9 сәгать 34 минутта тагын бер янгын чыга. Шәһәрнең энергетиклар урамындагы бер фатирда ут барлыкка килә. Биредә диван янган булып чыга. Тиз арада башка катларда яшәүчеләр эвакуацияләнә. Бер ир-ат ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләренә тапшырыла. Ул алкоголь кулланган дип фаразлана. Зыян күрүчеләр юк дип хәбәр ителә. Хәзерге заман балаларын кичкенәдән киләчәк һөнәрен сайларга өйрәтәләр. Шул максатларда район мәктәпләрендә педагогика, авыл хуҗалыгы, энергетика тармагы буенча махсус класслар эшли. Аларның эшчәнлеген район оешма предприятиеләре дә тәэмин итә. Шундый энергосыйныф ачылышы хакында тулырак киләсе видео язмада. Зәй укучылары энергетика темасын тагын да яхшырак белә башлаячак. Мәктәп укучыларының кече академиясендә һөнәри ориентация буенча энергокласслар ачылды. Берничә ел дәвамында район мәктәпләрендә бу юнәлештә сыйныфлар оештырылган иде. Аларның саны елдан-ел арта. Проектны гамәлгә ашыруда Казан дәүләт энергетик университеты һәм Зәй ГРС да ярдәм итә. У нас на данный момент обучается от нас, от Заинской ГРЭС, 14 целевиков в Казанском государственном энергетическом университете. Это люди, которые закончили наш политех, поступили к нам на работу и по направлению от нас ушли получать образование в энергоуниверситете. Не секрет, что в настоящее время не все у нас студенты, выпускники учебных заведений работают по полученной профессии. И поэтому целью ранней профессиональной ориентации как раз-таки было открытие профильных классов, с которыми мы работаем. При этом мы здесь объединили усилия и непосредственно школы,
усилия нас, как Нижнекамских электрических сетей, и взаимодействие с нами – это и Центр занятости населения, и в том числе Казанский энергетический университет и, получается, Заинский политехнический колледж. Зейнің 27 оқушысы шушы юнәлішні сайлаган, олар атнаға 2 тапқыр юғары оқу йорты педагогларынан онлайн дәріслер алашақлар. Оқуларының практик өліші де қоралған 4-ші мәктәпнің 8-ші сыйныф оқушысы Георгий Храмков бұл юнәлішні шырақлы сайламаған. Әтисі Зейгіресында қызмет қоя. Я считаю, что без энергетики не будет ничего в нашей жизни, что за энергетикой будущее. Оқулар тәмамланғаш энергокласс оқушысы имтихан тапшыры дәүләт стандартларына яраклаштырылган документ ала. Бүген оқу йортлары белгечләренә әнә шулай мәктәптән үк әзерләргә кереште. Бу булачак абитуриентларга да вузлар өчен дә атышлы. Оқу йортлары нинди белгеч әзерләвен алдан ук белеп торачак. Адилә Берханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зейнің туған яқ тарихын өйрәнү музейында җирле рәссамнар Елена Курносова белән Наталья Петроваларның картиналар күргәзмәсе ачылды. Ачылышта шулай ук ай дәвамында барган бәйгегә дә нәтиҗә ясалды. Әлеге чарадан безнең репортаж. Күпләр яратып өлгергән җирле рәссамнарыбызның картиналар күргәзмәсе туган як тарихын өйрәнү музейында ачылды. Ачылыш чарасында Елена Курносова белән Наталья Петрова кунакларны үзләренең иҗаты белән таныштырды. Беренче мәктәп укучыларының сорауларына җаваплар бирделәр. Аларның иҗат җимешләрендә йорт хайваннарын, кыргый җәнлекләрне, күбәләкләрне дә күрергә мөмкин. Бер аилек балалар арасында рәссамнар тарафыннан бәйге игълан ителгән иде. Бүгенге чарада иң оста рәсем ясаучыларны ачыкладылар. Барысы 23 малай һәм кыз катнашып, үзләренең иҗат җимешләрен юллаганнар. Җиңүчеләргә дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зей фуклары һәм Новый Зай газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.